Салават әйтергә кирәк. Без Дамир белән без икәү әйтмәкче идем. Гүзәлем өчен бик шатбыз. Чөнки Гүзәлемнең бик матур гына клиплар безнең каналда. Һәм әйтергә кирәк, сиңа ничектер миңа калса Салават үзеңне күбрәк ярата. Миңа калса аның үзеңә төшергән клиплары әзрәк сыйфатлырак. Кыйбатрак та, сыйфатлырак та кебек. Без Гүзәлем өчен, Салават өчен, гомумән Минихановлар гаиләсе өчен бик шатбыз. Майдан телеканалы сезнең белән безне карагыз. Пока. Әйтергә онытканбыз, Салаваттан сәяхәт дигән тапшыру Миниханов Production махсус сезнең өчен, хөрмәтле тамашачылар, әзерли. Алар анда Гүзәлем белән икәү, өчәү дә и кадр артында тагын бик күп кызыклы гына, күңелле генә кешеләр. Держите руку на пульсе. Dilfat Nosilin bizning har vaqtdagi shayni kutib olingan qonog'imiz. Rahmat. Bugun endi bizning shoranning ismini bilasing, endi tema ekanini bilasan. Bugun Gүзәлемнең albom prezentatsiyasi. Hatta albomning ismini de bilam. Oyxoy qarashlaring deb atala. Chunki әлеге albom турында инде бүтән массакүләм мәгълүмат чаралары сөйли. Һәр хәлдә аның продюсеры бик нык тырыша дип иштем. Бу альбом буенча нәрсә әйтим. Мин дөресен әйткәндә бу альбом минем кулда әле юк. Күргәнем юк. Җырларын берән-сәрән генә ишеткәнем бар Гүзәлемнең. Әле менә шушы дискотекка килер алдыннан гына да Мәйдан каналында Гүзәлемнең бер җыры бара иде. Анда сәхнәдәге концерт, клип түгел, сәхнәдә концерт. Эшләремдә син дигән. Шул биюләр белән менә шушындый хәрәкәтләр бар иде. Менә шунысы хәтердә калган. Нәрсә әйтәсем килә, Гүзәлем турында менә мин белгәннәрдән бик тырыш кыз, бик уңган кыз, бик булган кыз дип әйтәсем килә. Мин инде бөтен нишкәлекләрен белмим. Ләкин менә бүгенге көндә продюсеры Салават Миниханов белән бергә монда инде бу альбомны чыгаруда шуннан да зур өлеш керткәнсең син, ансын инде мин беләм. Бу инде Гүзәлемнең генә түгел, бу сезнең бергә эшләнгән эш. Тагын нәрсә әйтим инде. Артык мактый алмыйм. Чөнки артык белмим һәм белсәм дә артык мактап булмый, чөнки син янымда. Bizning bugun qonaqda Fazlievlar гаиләсе молодцы килгәнегез өчен сезне бит дуслар, без бит ничә тапкыр чакырдык. Безнең дискотека хамасының вакытыгыз юк. Ниһаят килеп җиттегез. Аллага шөкер, Салават килеп җиттек. Күпме чакырсагыз да инде эш белән хамасын шул концертлар үзең беләсең, үзең шул тормышта яшисең, шуңа күрә төрле вакытлар була. Ләкин менә бүген безнең концерт булса да, без кайтып өлгереп, Гүзәлемнең шушы матур бәйрәмгә чакыруыгызны көтеп инде килеп җиттек, Аллага шөкер. Инде сез монда килгәнсез икән, мин медицина булай гына җибәрмим. Әзрәк кенә концертларыгызда турында сөйләп китегез әле. Концертларга килгәндә көн саен концерт инде барада. Нәрсә җилләргә инде. Көн саен концерт. Ул сезнең өчен көн саен концерт, безнең тамашачылар өчен сөйләсен. Ничектер матур итеп, безнең менә шундый концерт. Кәҗә мәхәббәт, ничек атала? Әлбәттә сөйләп китәм. Безнең инде яңа проект бар хәзер. Музыкаль комедия, спектакль. Мәхәббәт кәҗә һәм башкалар дип атала. Без шу проект белән йөрибез. Аллага шөкер, безнең без уйлаганнан да уңышлырак проект булып чыкты бу. Барлык җирдә тулы заллар, халык үзе теләп килә. Һәм инде менә без булган җирләрдә инде кабаттан безне яңадан чакыралар. Һәм инде быелгы сезон белән тукталмыйбыз. Алла берсе безнең бу проектның икенче өлеше барлыкка киләчәк киләсе елга. Теге инглишчә әйтмәшле to be continued диләр. To be continued. Шулай дип инде спектакльдә да шулай дип тамамлыйсыздыр инде. Тамамлысы да килми аны. Шунысын әйткәндә, шуңа тамамламыйбыз. Бу беренче теге чыгышы булды. Һәм инде икенчесен әзерли башлыйбыз менә хәзер. Яңасын киләсе сезоннан дәвамы булачак. Сез бит әле бик матур итеп туйлар да, никахлар да алып барасыз бит инде, әйбәт. Хәзер күбесенчә миңа туйлар аңлашыла инде, ничек күтә икәнне. Менә никахка килгәндә, хәзер никахка ниндидер мода кирип китте бит инде, алып баручылар белән матур итеп, музыка куеп, җырлар җырлап, менә шул турында гына әзрәк сөйләп китсәң. Никах мәҗлесләре алар теге чик әйтерсең, современный шундый
мероприятие дип әйтергә дә була инде. Заманчада. Шул вакытта безнең традицияларда тайлмыйча, гореф-гадәтләрне истә тотып, шулай үткәрәбез. Аның бер тәэсире бар, аны күрергә кирәк. Хәзер никахларда бит төрле формада уза. Анда теге кайберкеше туй эшләми битенә никахны гына уздыра да, яшьләрне чакырып, олларны чакырып, шуннан матур итеп, туй шикелле итеп, хәлә ризыклар белән безнең теге матур итеп уздырып җибәрәләр. Инде кайберсен хәзер кайберкеше туйды, теге никахка киләләр дә, никахны укыйлар, ашлар да кайтып китәләр. Ләкин Bir сәгать içinde. bir сәгать içinde кая кеше теге старды ничә бәле без ял итмәскә тиеш. Никахта ул бит бәйрәм. Бәйрәм. Аны бәйрәмчә уздыралсан, ул бәйрәм бик матур бәйрәм, шуңа күрә инде хәзер теге алып баручылар чакырып, җырчылар чакырып, шулай матур итеп уздыра башладылар. Минемчә бу бик матур күренеш. Yazmışını sina tapşırdım. Менә бер кашанда сәсәк сатып алганым юк иде. Бөтен эстетик сабагас бирәләр бит инде. 8 март җитсә хатынга шулай концерттан биргән чәчәкләрне бирәм. Гомердә бер сәсәк сатып алдым, шунысы бик. Güzelim, мин сине чыннан да котлыйм бүгенге матур бәйрәмең белән. Бу чыннан да бик зур бәйрәм. Беренче диск чыгу, бу зур шатлык. Чөнки кеше нәрсәгәдер омтылырга тиеш. Мин инде синең тормыш иптәшем белән Салават белән, если честно, 98 елдан бери знаком, дуслар, бергә эшләдек без Азнакайда. Шуңа күрә Салават Миңнехановка Кулчабигә стикер. Мин стикер биргән икәнмен бусы сиңа. И потом менә мин нәрсәгә шатланып тордым. Дискотекалар күп, шулай бит, урыс дискотекаларда, европейский стильдә дә. Менә именно Салават дустым, сез менә гүзәлем белән моторына җырлар яздырып, гомумән Салават наша татар дискотекасын сүрәп бара. Бу безнең татар милләте өчен бу бик зур бәхет. Кулчабигә просто супер. Ужасно! Başardım dağda Sayrıyor şeylerine Gitti Deyde Ütlesin Signal yazsın 20 yaşlarında Ütlesin Signal yazsın 20 yaşlarında Bu ne kazan bu ne? Başım gönülde kollarım Sayrayırken sinde şulay yüreğimde yanlarım Eyde sandıraş Ütlesin ütlerinde Sindin avan yarası Benim yaşırlarımda Eyde sandıraş Ütlesin ütlerinde Benim yaşırlarımda Kullarımda Yirkem kelmek haber vermeyi sandı başta saylamayı Yürek gereği siner başkalarını saylamayı Senin avan yarası Ütlesin ütlerinde Senin avan yarası Benim yaşlarımda Gittik Sabah İlme, yurtunu şurtasın hazır. Biraz! Есть гости, которые татарский не понимают? Есть, да? В Асадоле, в огороде, птица певшая жила. Не зимой, а жарким летом, пела песни до утра. Ай-дай-да, соловей, ну-ка выслушай меня. Только ты исполнить можешь 3 моих желания. Эх, моя солнышко, ну-ка выслушай меня. Только ты исполнить можешь 3 моих желания. Синда он мясо, benim yaşlarımda. Singda on мясо, benim yaşlarımda. Rahmet.
Bilesiniz. İlahiyatla satın alalım. Biz bugun yıllık bu kişide hemen güzelimni şin ko'ngildan qutlaysam kelar shu albom chig'uvi bilan. Shunday Salovatni da qutlaysam kelar. Siz begraq shunday shap, shunday tворческий tandem. Ko'p kishilarga siz o'rnak deyasam kelar. Biz o'zimizda endi men тоже oznaqa yog'idan, aytayim oznaqa yog'idan biz zemlaklar bo'lib chiqa endi. Albomni tingladim. Bunda big shap hitlar bor. Men ularni radiodan da eshitgan bor, endi kliplarini da ko'rgan bor. Shulay o'ngishlar tilim. Shundan da durust yo'ldan borasiz. Ham zo'r rahmat bu kishiga chaqirgan uchun. Mening tishlarimda qarab ko'zlarime meni urlading yuragimni yog'ladim sen mening tishlarimda qarab ko'zlarime yaratam deding meningina to'yam Бүгінгі кеше шундай эмоциональ, шундай шәп. Гомумән менә гүзәлемнең презентациясы миңа калса бик шәп үтте. Монда бүген бик күп кенә йолдызлар килгән, күп кенә кунаклар, эстрада йолдызлары, ул инде шоуменнар һәм инде композиторлар. Гомумән бөтен кунаклар килгән, шундый зурлап һәм инде мин дә килмичә калмадым. Чөнки менә шушындый бу бит инде иҗат җимеше көтүп алынган һәм инде бүгенге кичә миңа бик ошады. Гүзәлем молодец. Киләчәктә гүзәлемә әлбәттә иҗади уңышлар телим. Сәламәт булсын, шулай һәр вакыт гүзәл, матур, шивәр булсын һәм инде бу менә беренче альбом соңгысы булмасын, тагын шундый 10-нчы, 20-нчы, 30-нчы һәм 50-нчы альбомнар булсын. Ул инде без шулай ук 50-нчы альбомның презентациясенә дә шулай җыелышып килербез һәм инде ул вакытта картаеп булса да инде гүзәлем молодец диярбез. Менә ул дуслар, беренче тәүге диск гүзәлемнең. Без аның белән бик сирәк аралашсак та, аның җырларын мин тыңлыйм һәм инде яратам. Уңышлар сиңа гүзәлем. Минем төшләремдә карап күзләремә мине урладың йөрәгемне яуладың син минем төшләремдә карап күзләремә яратам дидең мин кинә тоям. Ну, я считаю, что сегодня очень такое большое, яркое событие, презентация альбома очаровательной певицы Гузалим. Я о ней много слышал, видел. Мы вместе участвовали с ней в очень большом, грандиозном проекте нашей республики «Звезды над паркетом». Она меня уже тогда поразила своим изяществом, костюмами, прической, женственностью, гибкостью, пластичностью. И сегодня я для себя открыл ее как замечательную певицу, которую действительно любят, ценят, уважают. В наше время набрать целый полный клуб народу, которые поют ее песни, знают слова ее песен, и пришли ее поддержать сюда известные певцы, музыканты. Но я думаю, это действительно, не побоюсь этого слова, это действительно большое событие в эстрадной жизни нашей республики. Гузалим я хотел бы пожелать удачи, успехов, у нее все получится благодаря поддержке Миниханов Продакшн.
төшләремдә, карап күзләремдә.